Қарай сені, какая она неженка, какая нежная. Бирде пеларгонияларның 100 түрден ортық сорты бар, бір үктірлілерін табы болмай, бір-бірсінен нық ойрылалар. Қойбірлері гүл шешекіні, ләлі, қанафір һәм хатта кактусны хатырлеті. Юфрақлары да шулақ иң түрлі формада. Менде яранларының примерно 110 сорты бардыр енді. Қазір білмейм точнысын, сонағында жоқ. Но 100-ден артып кетті енді. Үстіме яқтырту ашлама су сибі бір тапқырда 30 литрдан ортық су сорыф итілі. Бұлары барысы да 1 сағаттан ортық уақыт тәләп ете. Бұл зор тәрбиенің башығына. Прищипывать етіп, шіміткелеп тұруға керек. Яз күні мен аларға обрезки ясым, обрезаю. Март айында кисем. Мене пенек қала 5-10 сантиметр. Гүлләргә мәхәббәт 4 ел элек туамаңа кадәр үй бакчасы хуҗабикәсе Миләүшә чәчәкләре белән мавыган. Әмма Ассоль пеларгониясын бүләк итүгә кызыксыну үзгәрә. Моны не выписывала мен. Моның исемен дә белмим. Менә шул улапа үлде бит, аварияга очрап, ире белән үлделәр 1 елны. Менә шуның төсе итеп тотам. Аның исеме дәген, аның исеменә ошаш бер исем бирдем, Ассоль дип бирдем. Бер кайчан да битермим менә бу сортымны. Яраннарны 16 елны башладым. Яранга хәтле минем әллә нинди гөлләр бар ия. Фиалкалар белән увлекаться иттем бер турны. Хәзер еллардан Гөлфия ханым магнитлар түгел, пеларгонияның яңа сортларын алып кайтам. Тик андый сәфәрләргә 1 елга күп дигәндә 2 тапкыры барам. Шуңа күрә чәчәкләргә интернет аша заказ бирергә туры килә. Яраннарны мен шул интернеттан карыйм да. Шушы пеларгонистлардан. Ну, менә прямо яраттым шуларны. Ашык булдым яраннарга дип әйтергә була. И менә шуннан коллекция җыя башладым. Пеларгонияны кайтарткан иң ерак ноктасы Смоленщина. Бәйләргә килгәндә алар төрле. Бушка һәм хәтта 60 мең сумга кадәр. Сюжет героинясы Занартика сортын сатып алырга хыяллана. Ул 3 мең сум тирәсе тора. Беләсезме инде кыйммәтләре бар аның? 8 мең, даже менә бар шундый кешеләр име, алар менә шуның белән увлекаться итәләр. Даже 80 мең тора торган пеларгонияны да сатып алучылар бар. Хатын кызның мавыгын гаилә башлыгы да хуплый ничек булдыра алам, шулай булышам ди ул. Иң уңайлысы бүләк биргәндә икән, тилмереп эзләп йөрүсе юк, әлеге гөлләрнең 1000 төрле сорты исәпләнә. Яхшы күренеш инде. Булышам үзенә чәчәкләр үстерергә, чәчәкләр үстерүен яратам, үзен яраткан кебек. Гөлфия Галиева барында бу чәчәкләрне яран дип атасаң, ул сезне һичшиксез төзәтәчәк. Өйдә яшәгән барлык яран формалы гөлләр дә пеларгония ул ди чәчәк үстерүче. Без яран дип әйтәбез. Пеларгонияның чын исеме. Яран ул бакча гөле, многолетка ул.